Сез булачак журналистлар, безнең театрга килеп, безнең белән аралашып, киләчәктә журналист булгач, театр темасын язырсыз дигән өметтә калабыз. Бездә менә шундый кунак бүлмәсе, монда төрле презентацияләр, очрашулар, кичәләр, кичке ашлар, туган көннәр шундый форматта үтә. Бу бүлмәгә шулай ук килә аласыз. Алтынчы рәттән билет сатып алган кеше монда һәр көнне кереп, кофе, чәй эчеп чыгып китә ала. Секрет шунда. Сезгә Гамирҗан Дәүләтшинның лекция укуы, ул инде үзенә күрә бер тарих булып калсын сезгә. Сез әле моны озак еллар истә тотарсыз дип уйлыйм һәм бүгенге кичәне дә үзегез практика үткән газет-журналларда язырсыз дигән өметтә калабыз. Тинчурин театрында үткәрелде дип. Ярар, мин дәвам итәм. Беренчедән, менә Саша бик зур рәхмәт. Александр Далматов безнең режиссер, шул театрның белгече. Чыннан да безнең бу гадәти очрашу түгел. Чөнки Гамилҗан абый ул безнең безгә үзебезгә дөресен әйткәндә тарих укыткан кеше, үзебез университетта укыганда моннан 20 ел элек. Һәм ул мине йөзгә бик яхшы таный, исемемне хәтерләмәсә дә. Әмма аның лекцияләре чыннан да бер тарих булып сезгә калачак. Чөнки Гамилҗан Миргаҗан улы Дәүләтшин ул үзе тарих фәннәре докторы, фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт премиясе лауреаты, безнең гомумән тарихчы, дәүләт бүләге иясе һәм аның чыннан да Татарстан тарихы, татарлар турында язылган бик күп лекцияләре бар. Без аның тарих дәрес тарихтагы менә әби бабаларыбызның безнең борынгы тарихыбыз турында без сезнең белән культурология, татар татар халкының мәдәнияте дәресләрендә таныштык һәм мин сезгә чын тарихчыны алып киләсем килде. Чөнки безнең укыган чор 97 нче елларда чыннан да менә Гамилҗан абыйның дәреслекләренә укып без университетка килдек. Гамилҗан абый, менә иң беренче сорауны шуннан башлыйсым килә. Безнең гомумән татар халкы үзенең тарихы белән кызыксынамы? Менә кайбер китапларны әйтәм дә, менә күрәсез, минем соңгы китап. Үзем дә соңгы. Инде нигә әйләнеп беткән. Димәк, китап укыла. Һәм китап, беренче китап чыккан иде, Волжская Булгария духовная культура дигән китап. Миңа болай иттереп, беренче китап юка гына булса да, беренче китабым дип шулай сөенеп, ул 10 мең чыкты. 10 мең дигән хәзер 500, менә шулай гына чыга китаплар. Һәм ул 10 көн эчендә сатылып бетте. Аннары мин үзем бүләк иткән кешеләрдән киереп ала башладым. Менә шу, бу китап, бу минем ни түгел, казаныш түгел. Бу менә исеменнән үк халыкның менә шушындый тарихка мөнәсәбәте хакында әйтә. Хәзер дә тарих китаплары аунап ятмый. Тарих китапларын бик укыйлар. Һәм шунысы кызык, университетта түгел, студентта түгел, нидә түгел, ә менә халык укый, шуңа шатланам. Билгеле, минем теләгем Мәскәү телевидениеләре сыман бик кызыклы тарихи тапшыруларын да бик әйбәт итеп оештыра торган телевидение тапшыруларын да әйтәсе килә. Аны ләкин бик әйбәт әзер. Мәскәүдән дә арттырып, кызык иттереп. Чөнки ул тарихчы дигән нәрсә юк. Мин тарихчы дигән профессия юк. Без барыбыз да тарихчы, чөнки без кешеләр. Бар кеше ул тарихын, үткәнен хәтере булмаса, ул кеше түгел. Кешенең ул сыйфаты булмагач, ул ничек инде кеше? Кәҗәнең хәтере юк бит, ну, кайвакыт аның да була, кәҗә бакчага кәбестәгә керсә. Ләкин икенче нәрсә, димәк, безнең һәрвакыт хәтер. Хәтер төрле размерда булырга мөмкин. Семья тарихы. Без шәҗәрәләр, менә мин ис алам, 1993 елда без чыгарган идек. Өчәү, Фаяз Хуҗин, Искәндәр Измайлов, Татарстан тарихыннан хикәяләр. Бишенче-алтынчы класслар өчен. Һәм иң беренче без күтәрдек шунда шәҗәрә төзү, өйгә эш бирү балаларга. Аннары китте инде ул, хәзер бик модага әйләнде, хәзер бизнеска әйләнде ул нәрсә. Ләкин менә шун, шул формада. Һәм тагын минем төп ни Россия тарихы да укытылды, Татарстан тарихы һәм татар халык тарихын без, менә әйттем мин монда кайберләргә, өч-дүрт семестр укытадыр як. Татар дәүләт Гуманитар институтында, мәсәлән, мин анда кафедра мөдире рәхәтләнеп укытадыр, җентекләп өйрәтәдер. Кызганыч, менә соңгы елларда шулай ук тарих турында сүрелде. Ләкин югарыда тарихны бик яхшы аңлый башладылар. Бу Украина вакыйгалары белән дә, Украина шулай ук безгә бик якын. Гәрчә ул 18 елда ясалма дәүләт буларак Ленин тарафыннан гына оештырылган булса да, рус җирендә, татар җирендә, ни өчен татар җире дим? Китәм, дуслар, китәм, дуслар, китәм, дуслар, Донбасска. Безнең халык җыры бар. 20 гасыр башында, 19 гасыр инде җырлап күрсәтмим инде, тавышым бүген бөтенләй чыгып качар, күрәсез. Минем абыем анда шахтада имгәнде. Аягын сындырып, ну аннары төзәлде инде. Шулай ук Донбасс шахтасында. Күрәсез, тарих яңадан итә. Тарих дигән нәрсә ул капитал. Тарих өчен сугыш бара хәзер дә. Украинада тарих өчен, тарихның дөреслеге өчен. Бөек Ватан сугышында нәрсә булган Украина иң ниләрдә Украинада түгел бер союзный республика бит инде. Ничек көрәш булган анда бөтен эше бар. Һәм хәзер дә бара, менә бу Россия җире, Одесса, Киев, хәтта һәм башка шәһәрләр бу Россия җирләре. Новороссия дип аталган да ул. Менә тарих нәрсәгә китерә. Тарих әллә нинди каршылыкларга китерә. Дөнья буенча кайсы сугышны алсаң да, яки кайсы төзелешне алсаң да, барыбер тарих белән бәйләнгән. Ә безгә инде, мин безгә дип сезне дә кушып әйтәм. Без бергә, без бер өлкәдә. Менә шуны һәрвакыт истә тотарга кирәк. Һәм билгеле тарихны белергә кирәк. Белү генә түгел, аның даталары, вак-төякләр, ниләр мин дә белмим. Аны ачып карап була, кызыксын. Иң әһәмиятле нәрсә кызыксыну. Тарихсыз халык була алмый. Без менә безнең Нури Арсланов дигән халык шагыйре бар, Казахстанда туган һәм монда килгән, аның бит инде атаклы бер нем барыгыз да белә. Атлантида. Атлантида баткан, эз калмаган бөек халыктан. Менә без бар, эз бар, без батырган саен калыккан. Гаҗәп, күрәсез, шагыйрь, язучы кайбер академик тарихларга караганда шул хәтле матур итеп дөрес иттереп биргән шушы юлларда аның. Чөнки тарихка кайвакыт академик тарихка караганда язучылар ныграк та якынрак килергә мөмкин профессионал тарихчыга караганда. Үзенең ысуллары белән, журналистика белән дә шулай. Шуның өчен сез шушы өлкәдә барыбер теге турыдан-туры тарих, хәзер тарих факультетлары да бетте бит инде. Булса да, сез аннан аерылмыйсыз дигәндәй. Мамедҗан абый, менә татар халкының дәүләтчелек тарихы нинди чорларга нигездә бүлеп өйрәнелә? Төп чорлары. Төп чорлары бердән татар халкының тарихы килеп чыгышы белән бәйләнгән һәм аның әкренләп милләткә әйләнгән тарихы бик тирәнгә китә. Менә ул башка этнослардан, халыклардан аерылып тора. Тарихы бик тирәнгә китә. Һуннардан башлыйбыз бит инде без гадәттә. Ләкин соңгы вакытта менә былтыр чыкты Рәсимә Муллаяновна ни хезмәт. Аны журналистлар бик кабул итмәделәр һәм хәтта галимнәр дә хәзер кабул итмәделәр. Ләкин фәндә шундый нәрсә бит. Кем соңгы мәртәбә көлә, шул көлә дип әйтәләр бит инде. Бик сак булырга кирәк. Әй, бу тегеләй болай дип карарга ярамый беркемгә дә. Берни, әгәр дә ул профессионал булса. Һәм ике берсе Марсель Хәйр Хәйрнасович ның китабы Прототюрки һәм аннан соң Исем Азананың шул китап чыкты. Һәм икенчесе Америкада гомумән Марсель абыйны белмәгән. Икенче бер галим, чыгышы белән әзер Азербайҗан, хәзер Америкада Сиэтлда яши. Нәкъ шул рухтагы, нәкъ шул нәтиҗәгә килгән китаплар чыгардылар. Калын-калын китаплар. Беренче том бар, икенче том бар. Нинең күрәсез, әфәнде берничек тә бәйләнешсез рәвештә бер үк нигә килү, нәтиҗәгә килә, ул бик зур нәрсә. Ул объективлыкның, чынлыкның неен күрсәтә. Ул да булса нәрсә? Һуннар гына түгел, һуннарга хәтле үк чорларны ача алалар. Безнең иң чишмә башлары ул бөтенләй икенче якта икән. Бу Иракта икән, Шумер, Ассирия, Вавилон ягында икән. Кем нәрсә әйтмәс. Ләкин тарихчыларның, гомумән галимнәрнең төп Алладан кала икенче нәрсә ул чыганак. Төрле чыганаклар. Үзеңә җайлы чыганакны гына эзләп йөрергә ярамый. А Ибн Фадлан, а башкасы яки башка. Һәрберсен каршы килгәнендә бөтенесен алырга кирәк. Һәм нәтиҗә ясарга кирәк шулардан. Шул вакытта гына син төрле чыганакларны алып, мәсәлән, татар теле. Мәсәлән, бер сүз әйтәм. Сез җиренә җиткереп укыйсыз. Мин ышанам. Сез җиренә җиткереп язасыз. Эх, татар телен белсәм укырыйм дип, руста сикереп йөри. Җиренә җиткерү. Нәрсә соң ул җиренә җиткерү? Причем монда җир? Моның өчен мифологиягә, дингә кайтырга кирәк. Ул борынгы төрки каганлыгы, бөек төрки каганлыгындагы фразеологик әйтем. Җиренә кем генә җиткерә ала? Тәңре генә күктәге күк алласы, илаһият алласы, космос алласы, вселенной алласы Тәңре. Менә ул җиренә җиткерә, чөнки ул аның җире, ул ясаган җир, планетада яшибез без. Димәк, аның сүзе җиренә җиткергән дигән сүз һичшиксез үтәлергә тиеш. Менә шул мәгънә бирелә. Югыйсә, гап-гади генә сез бик кулланмыйсыздыр, безнең чорда бик еш кулланыла торган әйтми. Менә тел чыганак килеп чыкты. Татар теле тарихи чыганак буларак бик бай ул. Анда төрле терминнар, борынгылардан килгән. Ылыс дибез, ул волоска әйләнгән икән руста. Без һуннар сыман Ура! дип кычкырабыз. Ә һуннарда ул оран салып йөрү икән, боевой клич икән. Бөтенесе ура диләр. Ә безнең бабаларыбыз һуннардан килгән әйтергә теләмиләр яки аңлап җитмиләр. Менә бу бер як, археологик. Мин икенче курстан гомумән нәрсә эшләргә кирәк? Үзең яратмаган, үзеңә килеп җитмәгән һөнәрдән качарга кирәк, бу синеке түгел. Сез яшь, дөньяда 100 мең һөнәрләр бар. Эзләнергә кирәк үзең. Ә мин килдем татар теле һәм әдәбият бүлегенә. Мине кайвакыт тарталар инде менә бөек татар язучысы булырга Казанга. Ну, бөек дип әйтмә инде ичмасам, известный дип әйт. Инде Риза Таһиров шулай мине нитә. Карыйм, Роберт Миңнуллин белән бер бүлмәгә эләктек. Халык булачак халык шагыйре күренекле. Ул шигырь яза да, һаман миңа укый иң беренче. Һаман миңа. Туйган вакытта булды, ләкин ни вакытта. Һәм үземне күрдем инде бернинди теге уртача яки уртачадан түбән рухымда да шулай булгандыр, буласым килми. Димәк, татар теле һәм әдәбияты чиста рәвештә әле ул миңа җитми. Тел дә гаҗәп. Башка әдәбият та бик бай безнең искитмәле. Ләкин ни, нәрсәдер җитми. Диләр Гарифовна Тумашева, ул безнең декан иде һәм Казанда ул гына хатын-кыз Ленин орденлы шундый кеше, кеше инде. Мин миңа яздырды икенче курста татар телендә кош исемнәре. Минем группадашлар әйтә инде, сиңа монда ничек делать, урманга барырга кирәк сиңа, нидә йөрергә кирәк, кайда кошлар сайрый, шунда яшәргә кирәк, шундый мыскыл сыман әни формада да булды. Аннан соң мин теге тамырларына тарихи яктан ничек исемнәр килеп чыкканга игътибар иттем. Һәм анда кызыклы гына нәрсәләр килеп чыкты да, Диләрә Гарифовна мине Альфред Хасанович Халиков белән таныштыра мәгълүм. Альфред Хасанович Халиков инде шуннан соң инде мин йөри башладым икенче курстан археологик экспедициягә. Бер нәрсә уйламаганда, нитмәгәндә, ну, әйбер эзлидер инде, идән ярыгыннан төшсә, без идән астыннан кызыклы гына нәрсәләр табып чыгадыр идек бала вакытта. Ну, бу археология фән. Шуңа күрә шулай иттереп икенче нәрсә табылды. Археология, тарих. Аннан соң темада минем культура тарихы булгач, әле аның да рухи культура тарихы. Ә рухи культура тарихы нәрсә генә керми. Журналистика да керә, политика да керә, мораль дә керә, фән дә керә, календарь да керә, метрология да керә, әдәбият та керә. Барысы да керә. Чөнки без культураны, ягъни мәдәниятне, ләкин мәдәният культура сүзеннән без кача башладык, дөрес түгел бу. Мәсәлән, культур мәдәниятле үсемлекләр дип без. Билгеле культуралы үсемлекләр дибез. Мәдәниятле үсемлекләр дип булмый бит. Аны алыш культура дигән сүздән качарга тырыша. Шуның өчен монда мин Рәсимә сеңлем, зинһар өчен мине бүлдерегез, нитегез. Чөнки кызыклы нәрсәләр күп, әле безнең башланмады бит сүз. Гамилҗан абый, тарих үзгәртелеп языла аламы? Менә без бит инде шактый катлаулы юл үткән безнең тарих. Һичшиксез, иң беренче, яңадан әйтәм, ул да булса чыганаклар, яңалар килеп чыга икән. Яки элекке буын ул чыганакны дөрес аңламаган икән. Икенчерәк төрле, я аңа политика комачаулый, я башка мода комачаулый, стиль комачаулый, барысы да булырга мөмкин. Язган кешегә. Сезгә дә шулай булачак. Сез аңа әзер булырга тиеш һәм үзегезнең шул рәвешле дәвам итәргә тиеш, нык булырга тиеш. Һәм димәк, мәсәлән, Әхмәд ибн Фазланы барыбыз да беләбез бит инде. Быел бигрәк тә бит инде ислам диненең 1100 еллыгын без икенче мәртәбә үткәрәбез. Монысы хәзерге календарь буенча, милади буенча без үткәргән инде 89-да һиҗри буенча. Ибн Фатлан дип менә бик яхшы беләбез һәм аңа һәйкәл куярлык Татарстанда да, Казанда да сүз дә юк. Һәм менә кино да мин миңа бер минут кына вакыт бирәләр анда сөйләргә. Менә шушындый анда да бик сак килергә кирәк. Ә Әхмәд ибн Фазлан шулай дип язган, шулай, нәкъ шулай булырга тиеш дигән сүз ул. Дөрес түгел. Нәкъ шулай ул дип әйткән тарихчы ул тарихчы түгел. Без тарихка якынаябыз гына. Нихәтле нык үзебезнең таланттан, үзебезнең чыганаклар күплегеннән аңлаттым инде аларны. Менә шушы рәвешле тарих үзгәрергә мөмкин. Ләкин кайвакытта тегендә болай язалар, мин студентлар тавышы нигеннән еш ишетәм мин. Тегендә сез андый ниләргә игътибар итмәгез. Ул главный төп юнәлешкә шуңа игътибар итегез. Тарихның төп юнәлеште һич тә әйтә алмыйм. Һәм бүгенге сөйләнәчәк нәрсәләр дә мин дә сез тарихка якынаеп якынаерга тырышып сөйлим. Чыганакларыма таянып, төрле чыганаклар. Берсе ярамый, икенчесе ярый дип формада гына язган ниләрне, тарихларны яңадан язарга туры килә. Һәм идеология белән бәйләнгән, политика белән бәйләнгән бит инде. Безнең буын нәкъ шуның белән үсте. Мәсәлән, Алтын Урда турында сөйлибез икән, кая Алтын Урда? Сине обком бинасына алып барып әле нитәләр. Һәм кайбер тарих, тарихчы дигән нәрсә ул куркыныч профессия. Журналистлар куркыныч профессия. Чөнки алар дөресен язсалар. Властька ошамый яки башка нигә ошамый, дөресен язсалар куркыныч. Үзләре өчен дә куркыныч. Җәмгыятьне үзгәртергә тырышасыз бит. Аның өчен дә властьларга куркыныч кешегә әйләнәсез. Шуңа күрә андый нәрсәләр хәзер ничек язсаң да була дип нитми, иң беренче син җавап бирәсең. Син, син, сине я тетмәне тетеп нитәчәкләр, бәхәс башланачак, ни башланачак, үзеңне яклап син итергә тырышасың, ләкин инде хезмәтең йомшак икән, беркем дә нитә алмый. 90 елларда сезнең бит яңа Татарстан тарихы яңа дип әйтик инде. Яңа китапларыгыз басылып чыкты. Менә шунда нәрсәгә игътибар иттегез, Гамилҗан абый, беренче тапкыр? Иң беренче намазлыкка. Беләсезме, совет чоры узды, әле 90, 93 ике ел гына әле Советлар Союзының беткәненә. Бу 1993 ел. Анда ничек дип язабыз, мәсәлән, мин язган миндә дә менә Казан кайный. Ирек майданында азатлык, азатлык, азатлык дип кычкыралар. Ә әбиләр үзләре белән намазлык алып килеп, обком баскычына намазлыкларын җәеп, азатлык өчен намаз укыйлар. Матурмы? Эффектлымы? Шулай, ул, ул вакыт өчен шулай куркыныч нәрсә. Яки безнең баянчы Кирам Ие, ул шул обком бинасы янына үзебезнең милли байракны элеп куйган кеше. Обком каршында югыйсә, Совмин каршында ниләр. Менә шуларны курыкмыйча, әле бишенче класс балалары бит, аларга аңлатыбрак, җылырак иттереп, шуның өчен дә бу китап безнең аталадыр, Татарстан тарихы буенча хикәяләр дип. Ләкин русчасын чыгарганда инде чистартылды шактый, юкарда. Мин сорауга Әйе, җавап бирдегез аңа. Кайсы өлешләр төшеп калды, Гамилҗан абый? Менә бу җөмләләр билгеле төшеп калды. Һәм азатлык өчен көрәш дигән нәрсәләр без шул шундый вакыт дигән. Гамилҗан абый, менә сез безгә бүген тарихның кайсы чорларын күбрәк сөйлисегез килә? Әлбәттә, нигә безнең сөйләшү? Тагын бер генә нәрсә әйтәм. Сез мине теге минем белән таныштыру өчен яки мине мактау өчен яки мине ни итү өчен чакыргансыз. Алай булмасын, без иң беренче үзебезнең тарих турында күбрәк. Һәм менә тарих. Бу тарихмы? Татар әдәбияты тарихы. Ләкин бу инде 8 томлыкның икенче сериясе чыга. Менә былтыр чыкты беренче томы. Монда төп принцип үзгәрде. Элекке басмага караганда. Без моны тыйнак кына рәвештә үзгәртелгән басма гына дидек, ләкин ул җитди үзгәртелгән нәрсә. Чөнки монда тарих күп. Һәм билгеле, боларны мин яздым, пенсиягә чыктым инде дип рәхәтләнеп бакчамда ятадыр ие. Мине чакырып китерделәр дә шушы тел, әдәбият, сәнгать институтына менә шушы без язабыз, мин әйтәм, мин бит хәзер инде әдәбиятны онытып барам, билгеле мин университетта укыдым, ләкин ничә еллар мин бит инде тарихчыга, археологка күпмедер дәрәҗәдә өйрәндем. Юк, менә сезнең китапларны без карап барабыз, нитәбез. Һәм шушы китапның һәр бүлегендә бирелде башта тарих. Мәсәлән, Болгар тарихы. Болгарга исламның дин килеп керүе. Менә моның эчтәлеген карасагыз, монда кыпчаклар тарихы, монголлар тарихы, нигә без монголдан качарга тиеш? Мин аңламыйм. Һәм шушындый Алтын Урда тарихы. Менә икенче томны башладык, Казан ханлыгы тарихы. Һәм зур бүлекләр бирелде аларның культурасы, мәдәнияте. Төрле якта. Шул вакытта гына билгеле әдәбият була ала. Әдәбият булу өчен дәүләт тә кирәк, чын әдәбият булу өчен. Мәсәлән, Казан ханлыгының бөек шагыйре Мөхәммәд Яр. Искитмәле. Инде французларның 18 гасырдагы мәгърифәтчеләренә караганда өч гасыр, дүрт гасыр алдан шуларча фикер йөрткән. Идеал җәмгыять турында хыялланган. Без коммунизм кешеләре бит инде, безнең буын. Менә шул турыда хыялланган. Шуның өчен һәр аларны аңлау өчен, билгеле, менә шушында мул иттереп тарих та, мәдәният тә ителде. Бу әле ни китапханәләргә, университетның китапханәсенә дә килгәндер. Менә мин үземнеке булганга түгел, башкаларны да укыгыз. Андагы кыскача иң кирәге һәм кызык иттереп язарга тырышылды. Алып укырсагыз иде. Татар әдәбияты тарихы. Менә ел ахырына хәтле икенче томы да чыга инде. Анда шул Казан ханлыгы өченче томын бетереп киләбез. Ансында да тарих өлешен һәм культура өлешләрен язарга туры килде. Аннан соң нәрсәгә игътибар итәргә телим? Шулай ук шундый китаплар, мин язган китаплар дип уйламагыз. Кирәкми ансы, ансы әһәмиятле түгел. Менә студентларга мин моны шулай ук яратып яздым. Ислам и мусульманская культура в истории тюрко-татар. Казан, бу Казан университетында чыкты, димәк, библиотекада бар. Интернетта юк була. Һәм монда да шулай ук тарих һәм ислам дине, мөселман культурасы турында, аның фәне, язма культурасы, мәгърифәте һәм башкалар турында җентекләп языла һәм тагын техник яктан икенче нәрсә бар, диск бар монда, дискта бөтен китап кертелгән һәм рәсемнәр, бик кызыклы рәсемнәр бар. Ярар, хәзер инде бер җөмлә генә әйттем мин. Димәк, бүгенге ни безнең сөйләшү булырга тиеш. Ләкин тема гаҗәп зур, аны әйтеп булмый, шуның өчен схематик рәвештә генә, өстән-өстән генә нитергә туры килә. Ул да булса, татар халкының тарихи һәм этнокультур, этномәдәни үзенчәлекләре. Шуларны санап, кайвакыт санап кына да үтәргә килә. Ни кызыксынсагыз, бераз күңелегезгә тарих һәм безнең рух, рухиятебез ныграк керә башлагач, бәлки минем сөйләүдә тәэсир итеп сорауларыгызны бирерсез. Теләсә нинди сорау һәм теләсә кайчан бүлдереп мине сорау бирегез. Ул сорау бирү, ул инде сезнең кызыксынуны күрсәтә. Ни сорау булмаска мөмкин кайчан? Бер нәрсә белмәгәндә һәм бик яхшы белгән белгәндә сорау булмаска мөмкин. Шулай итеп, татар халкының нинди үзенчәлекләре бар соң? Татар халкы безнең бөтен Россия буенча чәчелгән, яратам шул сүзне. Килгән. Бөтен Россия буенча. Интернетны караса, ниттегез, бер ике-өч ел элек булды минем белән интервью Татмедианың. Аннан соң мине инде күпме ни сүзләр әйтеп, тәнкыйть итеп күп яздылар. Күтәреп алучылар да күп булды. Менә шундый, менә бу инде халыкны җанландыру дигән сүз. Иң куркынычы, синең турыда эндәшмиләр. Бу инде син үлдең дигән сүз. Менә шуннан куркыгыз. Тәнкыйтьтән түгел. Тәнкыйть ул, Тукай әйтмешли, кирәкле шәйдер. Шулай бит, Рәсилә? Шулай иттереп чәчелгән. Әле бер 5 еллык хәтта Камчатканың губернаторы да татар иде, Игорь исеме булса да Фахретдинов дигән кеше. Башка җирдә дә, Ивановода, рус җирләрендә дә, Мәскәүдә һәм Петербургта 300 мең татар дип без нитәбез, сөйләшәбез. Урта Идел буе инде ул аның үзәге. Ләкин кая кар Себердә дә татар, Әстерханда да татар, Көнбатышка таба да татар. Безнең җирләрне әйткән дә юк инде, татарлар. Нәрсә инде ул? 5-6 миллион, ә рус бит 120 миллион. Хикмәт сонда түгел. Хик, мәсәлән, грузиннарның тавышы кечкенә генә ил. Һәм 2 миллионлы халык. Ничек ишетелә? Үзләренең культуралары белән ни өчен? Алар шушы яшьтән үк инде балаларын үзләренең тарих белән итәләр, өйрәтәләр. Мәсәлән, бер анекдот булса да, вакытым булса сөйлим мин. Тбилисида тарих музеенда бик матур бер грузиночка инде экскурсовод сөйли ди. Тарихны сөйли, нигә күрсәтә. Менә бу Александр Македонскийның 10 яшьтәге баш сөяге. Менә бу Александр Македонскийның 30 яшьтәге баш сөяге. Ә калганнары Британ музеенда саклана. Гаҗәп мәгънәсезлек, гаҗәп көлке. Ничек инде кешенең өч баш сөяге булсын ди. Ләкин ул аны яратып, үзенең тарихын югарыга күтәрергә тырышып сөйли, ялган булса да. Менә шундый нәрсәләргә нитәргә кирәк. Һәм башка тарих буенча ниләр күп, андый мәзәкләр, мифлар, әкияти хәлләр дигән сүз. Бу нәрсә дигән сүз? Менә шушы Татмедиадан ителгән вакытта мин әйттем, Россия ул, Россия җире ул, татар җире. Россия ул үзенең күп формалары белән дә татар дәүләте. Юк, нишләп татар дәүләте? Күрәсез бит инде, Мәскәүлеләр ни дә, хикмәт анда түгел бит. Юкка гына кайберләре Наполеон Бонапартны сылтыйлар, я Людовик Франция короле дүрткә сылтыйлар. Если искребешь любого русского, появится татарин. Кызык әйтелгән, артык әйтелгән, без аны аңлыйбыз, күпмедер дәрәҗә көлке. Ләкин нәрсәдер бар. Чөнки безнең бик тыгыз бәйләнгән. Ләкин көнчыгыш славяннарга хәтле үк инде бу безнең җирләр. Һуннарны аласыңмы? Һуннар бер диңгездән алып, Тын океаннан алып, Атлантик океанга хәтле яулаган халык. Безнең иң борынгы бабаларыбызның берсе. Һәм хәзерге мактанчык Европага бик күп яңалыкларны алып килгән. Классик күчмә халык Европага алып килә сабан, җир эшкәртеп тә торган. Һәм киемдәге Европаның киемнәрендә җитмәгән кайбер детальләрне эчкәләп тормый. Һәм Европа халкын һуннар иң беренче күтәрәләр яңа баскычка. Һуннар, Европа коточкыч, хәзер дә Европа халкы Отеллоны, һуннарны күреп куркып уяна тор йокысыннан. Божий бич дип йөртәләр аны, Отеллоны, һуннарны башлыгы. Менә шундый нәрсәләрдә тарих эләккәнме? Әйе. Менә бу ни өчен генә билгеле төсе дә булмады инде бу. Чөнки һуннарның менә ничек юзыл ителгән. Һәм безнең иң борынгы бабаларыбыз һуннар империясеме, һун йорты дип йөрткәннәр үзләре, үзләренең йортларын, илләрен. Төрки каганлыгымы, Хәзәр каганлыгымы, Алтын Урдамы, ике континентны берләштергән дәүләтләр. Европа һәм Азия. Хәзер Евразия дигән нәрсә бик популяр бит инде. Политикада да. Менә шундый борынгы төрки каганлыгы белән дә күрәсез сусалган. Билгеле борынгы төрки каганлыгы Кара диңгез буйларында тукталып калдылар. Һуннар сыман Атлантикага хәтле инде бәлки көчләре беткәндер, бәлки теләмәгәннәрдер. Һәм күрәсез, димәк, Россия җире без чыннан да татар җире дип. Мин әйтмим, теге хәзерге Иваново өлкәләре яки алар инде ныклап финугорлар белән бергәләп Руслаштыралар, славянлаштыралар. Ләкин менә шуңа хәтле, Ака елгаларына хәтле, Тын океаннан башлап, ул безнең тарихи дәүләтләр җире. Безнең бабаларыбызның тарихи җире. Шуның өчен мин беренче әйткән чәчелгән яки килгән дигән нәрсәләрдә ул безнең халыкка карамый. Чәчелгән бик күп булырга мөмкин. Ләкин үзенең икенче ягы бар татар халкының. Ул йомылып яшәгән тау халкы яки урман халкы түгел. Качып-посып яшәгән халык түгел, бер башка халыклар белән аралашып утырган халык. Ул киресенчә, ачык. Нинди нәрсәләр татар халкы тарихында нык тәэсир итә соң? Кытай. Сүз дә юк, Кытай. Кытай һәм күчмә дөнья. Һуннар дөньясы, борынгы төрки дөнья. Электә, 5000 ел электә Кытай бик көчле булган һәм бик күп санлы булган. Хәзер дә Җир шарындагы биш, һәр бишенче-алтынчы кеше Кытай. Һәр биш-алтынчы кеше Кытай. Һәм шушы цивилизация Кытайның бер нәрсәгә ошамаган, үзенеке генә булган һәм хәзерге интернет, спутниклар дөньясындагы дөньясы вакытында да үзенең борынгы культурасын, идеологиясен Конфуцийлардан һәм башкалардан нык саклап килгән дөнья. Утрак дөнья. Ә аңа каршы тора күчмә дөнья. Сез бит инде Бөек Кытай стенасын беләсез. Рәсемнәрдән, үзегез барып күрмәсәгез дә, рәсемнәрдән, тарихи китаплардан беләсез. Ул 1500 ел төзелә. Аның ние Дүрт, әйе, 4000 чакрымнан артык озынлыгы да. Хәзер инде шактый җирләре ишелгән. Бу бит Кытайны саклау өчен генә түгел. Күчмәлеләрдән Кытайны саклау өчен генә түгел. Ә үзләр Һуннар империясендәге тормышка Кытай яшьләренең сокланып каравы. Кытай колларының, ә бу кол биләүчелек дәүләте, һуннар империясенә качып китмәс өчен, менә ике сәбәп. Шушындый дөньяның җиде могҗизасы булган Кытай стенасы төзелә. Ә нәрсә белән кызыксындырганнар соң безнең һун яки борынгы төрки бабаларыбыз? Дала. Алар дала кеше. Бүген монда чатырларын куя. Инде маллар мондагы азыкларны ашап бетергәч, инде ул яңадан 100 километрга миме алга таба бара. Аларны яулап алучылар, ә яулап алмыйча беркем дә җирен бирергә теләми. Аларга яшәргә кирәк. Йөзәр мең баш мал асрарга кирәк. Аларның тормышлары шулай. Күчмә тормышны теләмиләр, чөнки Кытай чыганаклары нәрсә дип язалар? Һуннар шәһәрдә яшәүне таш гробта яшәү дип күз алдына китерәләр. Билгеле, безнең берничек тә хәтта алтын гробта да ятасы килми, бу үлемне аңлата. Һәм, билгеле, ике дөнья бер-берсенә каршы булып, менә шул рәвешле тора. Менә нинди хәзерге вакытта да Кытайның тәэсиреме, әллә безнең Кытайга тәэсирме? Ансы бәхәсле нәрсә. Мәсәлән, безнең музыка. Кытай музыкасын тыңлау белән, ә нинди татар ниләре килеп чыга соң әле боларны җырлаганда? Ни, бу чыннан да шулай. Ләкин Кытай императорлары үзләренең сарайларында һәрвакыт төрки оркестр тотканнар. Төрки оркестр тоткан. Хәтта үзләренең сарайлары янында Чатырлар корганнар, безнең бабаларыбызның йортларына охшаган. Монда микроклимат һәм Кытайның иң күренекле, мин ул китабын алып килмәгән, аның өе бар инде. шагыйрьләре шушы чатырдагы микроклиматны мактап, ах-ах килеп язганнар. Нәрсә бу кытайлар, кытай кенәзләренең шушындый затлы сырларына караганда, йортларына караганда, монда бик әйбәт яшәү дип. Бу Кытай өлеше генә булды. Аны сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин Кытайның тәэсире белән дә. Икенче, мин татар халкының ачык булуы, борынгы заманнан башка культураларны да сеңдерүе дә һәм бирүе хакында сөйләмәкче булам. Алга таба, билгеле инде, иң беренче чиратта, ул да булса гарәп-фарсы дөньясы. Борынгыдан, Иран тагын да борынгыдан әле. Юкка гына бит Фирдәүсидә дә атаклы Иран шагыйре унынчы гасыр Иран, Туран турында сүз, аларның көрәше турында, аларның үзара яшәве турында сүз алып бара. Туран, билгеле, төрки дөнья, Иран фарсы дөньясы. Һәм аннары соң инде билгеле безнең телебезгә дә уйлап карагыз әле, безнең татар теленең 30-40 проценты гарәп, фарсы теленнән торган. Инкыйлабка хәтле. Шуның өчен татарга таңмач кирәкми дигән әйтем дә, чөнки шушы халыкларның тәэсире белән бик күп телләрне аңлый башлый, белә башлый. Һәм күп тел белү Хисса Йосыфта да Йосыфның 72 тел белүе хакында әйтеләме? Тел белү һәрвакыт безнең халыкның бер максаты, бер ние дә була. Аның төп сәбәпләре дә бар. Һәм, билгеле, ислам дине, гарәп дөньясы, гарәп культурасы. Ул вакытта дөньяның бер җирендә дә булмаган гаҗәп югары культура, мөселман культурасы. Мәсәлән, Әбүгали Сина, Әбу Рәйхан Бируни ачышлары Европада Әбүгалисинаны үзләштер дәрәҗәгә җитәләр унҗиденче гасырда гына. Әбүгалисина унынчы гасыр, унберенче гасырның башы. Ислам дине. Һәм башка бик күп фән үсеше дә, язма культураның үсеше дә, китапны шул хәтле югары күтәргән культура, ул гарәп-фарсы культурасы һәм шуларны без кабул итәбез. Ислам бит ул дин генә түгел. Ә мин ул хакта интернетта да түгел. Дин түгел. Нинди зур гөнаһлы сүз әйтәм мин. Ул яшәү рәвеше. Ул цивилизациянең бер формасы гына, формасы. Бөтен күзә чын мөселман булган кеше яулык бәйләп яки монда ярым ай тагып кына мөселман булып булмый. Бөтен күзәнәгең белән генә сеңсә генә мөселман буласың. Дине дә түгел, хәрефе дә, китабы да, фәне дә, астрономиясе дә, медицинасы да күпмедер дәрәҗәдә сиңа сеңәргә тиеш. Чөнки бу санал географиясе дә, менә бу фәннәр дә, ни өчен география фәне бездә дә үскән, бөтен мөселман дөньясында да. Чөнки хәт моны күрсәтеп тора инде мөселман календарындагы бер айда, сәфәр ае. Дөньяның башка календарында бар микән менә шундый ай? Месяц путешествия. Менә мондыйлардан. Һәм моның өчен бик-бик озак сөйләргә туры килер. Сез аларны бик яхшы беләсез, күп укыйсыз. Ислам цивилизация турында һәм без дә шул цивилизациянең тора-бара инде быел үткәрделәр 1100 еллыгын. Ә мин әйтәм, безнең бабаларыбыз ислам динен Мөхәммәд пәйгамбәрнең үз кулыннан Азов буе болгарлары 629 нчы елда, һиҗри белән җиденче елда кабул иткәннәр. Билгеле, мин күпмедер дәрәҗә ак карга булып калдым. Башкалар һаман да 922, 22 нидә дә, Югары Советта да ул чакырып ул турыда сүзләр булды. Вак нәрсәдә вакыйга? Төрек язучысы, 17 гасыр төрек язучысы Чокрыкчы Зәдә дигән бер автор үзенең Алты бармак дигән китабын яза. Һәм ул китап бик популяр була татарларда да. 1912 елда да ул Казанда басыла. Шундый калын китап. Анда нәрсә яз? Мөхәммәд пәйгамбәрнең еллап, хәтта көнләп эшләре хакында, төшләре хакында, хәтта маҗаралары, башка нәрсәләр хакында да бик нечкәләп языла. Һәм шуның 7 гасыр һиҗри белән шушы вакыйга языла. Болгарлар, көньяк болгарлар турында сүз бара. Менә бер өлеше ислам динен кабул итте. Ә тарихи ниләргә туры килә бу? Ә мин ярым легенда риваять сөйлим сезгә. Чын катгый тарихчы буларак тәнкыйть белән карап. Һәм шушы шуннан соң аларның юлбашчылары исеме дә билгеле Гамру ибн Фарух Мөхәммәд пәйгамбәргә илчелек җибәрде. Зур байлыклар алып, агатлар Мөхәммәд пәйгамбәргә бирү өчен. Ә Мөхәммәд пәйгамбәр шушындый илчелекләрне кабул итү өчен махсус Мәдинә шәһәрендә йорт салдырган була. Шунда барып җитәләр дә үзләренең ислам динен кабул итүләрен болгар бабаларыбыз көньяк һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәер-фатихасын сорыйлар. Мөхәммәд пәйгамбәр хәер-фатихасын бирә. Һәм алар шатланышып кайталар, ләкин болгарлар белән Византия. Фактически Византиягә күпмедер дәрәҗәдә буйсынган була бөек Азов буе бөек Болгар дәүләте. Мөселман динен кабулларын ишетеп, православный Ираклий, Византиянең императоры, нишләп син минсез, минем рөхсәттән башка ислам динен кабул иттең? Мин, син, мин сезне бит православие диненә бөтенегезне дә кертмәкче идем. Алар җавап бирәләр, Мөхәммәд пәйгамбәрнең юлы иң дөрес юл, без шунда калабыз. Шуннан соң Византия императоры Ленина болгарларның башлыгын тотып китергә куша һәм аңа әйтә, минем иксез-чиксез җирләрем, чыннан да Византия дөньяда иң зур дәүләт ул вакытта, иң көчле дәүләт. Төньяк Африка да аның кулында, Төркия дә аның кулында һәм башка Европаны әйткән дә юк инде. Менә мин сиңа теләсә кайсы җирдән күп җирләр бирәм. Тик син мөселман диненнән ваз кичеп, православие христиан диненә кайт. Ягъни кабул ит. Ул да җавап бирә, нәкъ шушы башкалар әйткәнчә, юк, мин туры юлда, мин Мөхәммәд пәйгамбәр юлы белән барачакбыз, дип. Шуннан соң аның башы чабып, юк, асып үтерелә. Менә бу, күрәсең, ярым легенда. Һәм хәзер мин тарихчы буларак инде әкияти ниндидер легенда шундый бик матур булса да качарга тиеш, аны исбатларга тиеш. Тарихи ниләргә туры киләме? Детальләп туры килә. Хәтта Мөхәммәд пәйгамбәрнең алтынны яратмавын, алтын акчаларны яратмавын, ә болгарлар аны бирергә телиләр. Кабул итмәвен, шушы детальгә хәтле анда барсы да дөрес чагыла. Һәм мин инде ниләр, әйдәгез әле 629-ны эшлик әле. Чөнки бу бит бик кызыклы. Бу Татарстан бәйрәме генә булмаячак. Бу Дагыстанныкы да булачак, Башкортстанныкы да булачак. Бу Россия күләмендәге вакыйга булачак ислам динен кабул итү. Һәм икенче сәбәп, Мөхәммәд пәйгамбәрнең үз кулыннан алалар бит. Ә кайсы халык теләми Мөхәммәд пәйгамбәрнең үз кулыннан ислам динен кабул итү? Монда ниндидер сәхабәләр ниләр генә түгел. Менә бу бер момент булды һәм күрәсез, беренче нәрсә мин торам. Инде славян һәм рус ни ансы барыбыз да күз алдыбызда. Хәзер без руслаша барабыз. Минем оныкларым белән дә көрәш бара ул мәсьәләдә, ләкин бик авыр бара. Ансын инде сез беләсез һәм ул хакта әйттем, нинди, мәсәлән, ике патша ул татарлардан, рус патшаларының чыгышы, Борис һәм Федор Годуновлар. Биш патша хатынының шулай ук чыгышы белән татарлардан. Иван Грозныйның да татар тамыры бар, Петр I-нең дә татар тамыры бар. Ләкин аны бит әле ныклап өйрәнгән юк. Ярамый сыман. Русларның кәефе китә, китәргә мөмкин сыман иттереп карыйбыз. Ләкин андый кәеф китүләр тарихка кагылмый. Ансы эмоция, ансы политика, ансы идеология. Һәм менә бу бер генә нәрсә турында һәм ансын да барсын да өстәп кенә бу легендада Әлфия Муллаяровна әйткәч инде, мин риваятьләрне дә кыстырып киттем. Һәм икенче башка ниләр, ул да булса, билгеле, татар халкының тагын бер үзенчәлеге. Аның бабаларының, дип әйтик инде хәзерге вакытта, һәрвакыт дәүләтле булуы. Дәүләт нәрсә соң? Нәрсә ул дәүләт? Әйтегез. Нәрсә ул дәүләт? Территориясе җирле булган. Тагын бу атрибуты. Символлары булган. Халкы символлары булган. Җир. Шулай. Кайчан барлыкка киләсең? Ни өчен барлыкка килә дәүләтләр? Дәүләт барлыкка килә шул вакытта, кайчан кешеләр арасында милки тигезсезлек барлыкка килә. Первобытный общинный стройдан соң берәүләр байрак, икенчеләр ярлырак, берәүләр атлы, икенчеләр атсыз. Шушыны саклап калыру өчен, шушы тигезсезлекне саклап калу өчен дәүләт кирәк. Нигездә дәүләт хәзер дә шуны нитә. Дәүләтне милекле кешеләр бар төзи. Дәүләтне үз һәм аның атрибутларын барлыкка китерә, армиясен, полиция, милициясен барлыкка килә. Барсы да үзләрен саклау өчен, байларны саклау өчен. Без хәзер демократик яки шундый дәүләт төзергә телибез, билгеле. Ләкин барыбер әле ыгы-зыгы бик күп бу мәсьәләдә. Димәк, дәүләтләр иң беренчесен аңлаттым мин, кайбер сыйфатларын әйттем, ул да булса без башладык. Шумерларны инде вакыты җитәр, аларга да, бәлки, ышана да башларлар, бәлки, тагын да чыганаклар килеп чыкты һуннардан. Һуннарның кайбер ниләрен әйттем мин сезгә. Һуннар башлаганнар дөньяда беренче мәртәбә халыкларның бөек күчеше. Великое переселение народов. Сез дәреслекләрдән, мәктәп дәреслекләреннән беләсез. Һәм хәзер Россия тарихында ук беләсез бит. Ә великое переселение ул практически бөтен дөнья күләмендә бара. Славяннар ни өчен монда килеп чыккан? Үзәк Европадан. Билгеле, великие переселение вакытында. Герман, гот кабиләләре гуннарга каршы баралар. Һәм һуннар турында сөйләсәк бик күп. Өрнәк Миргазиян Юнысның бар бит әле. Менә ул немец галименең бик әйбәт китабын тәрҗемә итте русчага. Менә күз салырга теләсәгез, берәр кайчан килеп чыкса, ул китапны ачып карарсыз. Һуннарны без сөннәр дип йөрибез. Бездә ал, безнең Татарстанда да аларның эзләре бар. Сөн елгасы бар. Югары Сөн, Түбән Сөн дигән Мамадыштамы авыллар бар. Сөннәр алар һуннар. Юк, Роберт Миңнуллин да яза бит. Мине ди әни ди Сөн елгасында таулап кайткан ди. Мин болай итәргә әйтәм инде. Һәм алардан калган курганнар сакланган. Мәсәлән, Алабугада бик бай һун курганы ачылды. Алтын әйберләр, күп башка нәрсәләр. Сугыш чорының. Алар көньяктан гына түгел, төньяк аша да узганнар безнең җирләрне. Һәм бик каты үзгәртеп узганнар. Менә сезгә бер генә сорау. Мин студентларга еш бирә белмим, чөнки мин аны белмим, белмәгәнгә сорыйм. Мин студентлардан да өйрәнәм. Гомер буе эшләдем. Болгарлар, көньяк болгарлар, мандарин, апельсин, әфлисун, башкалар үскән җирләрдән, җылы яклардан, мә, ел буе җылы бит инде, күчеп монда киләләр. Кырыс, салкын, кием дә кирәк, башкасы да кирәк. Ни өчен? Бер чыганакта да язылмаган аларның килү сәбәпләре. Югандагы вакыйгалардан качып дигән нәрсә бар, ләкин башка җиргә дә, җылырак якка да качып була бит инде. Безнең җиргә димәгән. Менә минем соңгы вакытта уйлап, бераз уйлангач инде, менә хун бабаларыбызның монда калдыклары калган. Алар бит бик озак килгәннәр, гасырлар буена. Бөтен этнокультур политик картаны үзгә Азия, Европаны. Бер халыклар аларга кушыла, икенчесе төрле халык килеп чыга, башкалары юкка чыга. Яңа халык менә монда да шушы мондагы бер халыклар белән кушылышып, монда утырып калганнар да күп була. Менә шушындый болгарларга хәтле булган төрки халыклар. Татарстанның шактый җире икенче дәүләт, хуннардан соң булган төрки каганлыгы да моннан уза, аның җирләре дә була. Хәтта борынгы төркиләрнең күрдек, табылды безнең зур базар урыннары, аннары соң балбаллар, таш сыннар. Бу борынгы төркидән килә торган затлы үлгән кешенең кабере өстенә курган төзеп, аның өстенә сын куялар. Аеруча аннары безнең кыпчак бабаларыбыздан ук тарала. Ул сыннарны күрсәгез сез һәм күргәнсездер дә бәлки. Искитмәле нечкәле, матур иттереп, хатын-кызларның матурлыгы. Ләкин бит матурлык ул төрле вакытта төрлечә. Беренче кешелек җәмгыятендәге хатын-кызның нинди хатын-кыз матур? Зур корсаклы, бик көчле мускуллы, зур арт санлы, ботлар һәм йөз юк. Йөз плоский бер нәрсә шунда. Ә хәзер нәрсә? Ә икенче зәгыйфь як аяк. Аяк дисәң, хәтерең калыр дигәндәй, нечкә генә көчкә нитеп торалар сыман. Терәп куйганнар инде шунда. Ә без хәзерге заманда ир-атлар иң беренче хатын-кызның йөзенә карыйбыз һәм аякларына карыйбыз. Ә ул вакыт өчен ул бернинди әһәмиятле булмаган. Һәм монда да дип шушы балбаллар төрки каганлыгының бик күп җирләрдә тарала, шул исәптән Татарстан җирендә соңгы елларда да табып, Лениногорский районында табылды, тагын бер нидә шушындый сын. Алар шул хәтле матур итеп түгел инде. Ә менә шушы ташта кешенең һәр киемен, хатын-кызның һәр бизәнү әйберләрен, прическаларын, кәҗә мөгезле прическаларын күбрәк, кыпчакларны шуңа ошатыбрак ясаганнар. Бөтенесе нечкәләп әйтелгән, хәзерге скульпторлар шул хәтле иттереп эшли алырлар. Димәк, икенче дәүләт булды. Бөек Төрки каһанлыгы датасы 500 5552 750 750. Шулай ук бу Азия Европаны тоташтырган дәүләт һәм ул Һуннар дәүләтен дәвам иттерә. Сез инде риваятьләр ярата дигән Гәчин тагын бер риваять сөйлим. Һуннар бик сугышчан, көчле халык бит инде. Шуның өчен алар кешелек цивилизациясен Кытай стенасын гына төзеп түгел, анысын кытайлар төзегән, үзләренең җанлы стеналары белән Кытай агрессиясеннән, Кытай ассимиляциясеннән коткарып калдылар. Шун менә бу дөнья тарихына алтын хәрефләр белән язырлык нәрсә бу безнең бабаларыбызның батырлыгы эше. Алай булмаган булса, һичшиксез Кытай үзенең күп санлы булуы белән һәм бик көчле армиясе белән инде бөтен Евразияне яулап алган булыр иде. Париж урынына Шанхай утырыр ие, Лондон урынына Пекин утырыр ие яки башка. Һәм бөтенесе кытайча сөйләшер бездә. Минем әни бөтенләй укымаган, укый яза белмәгән бер сүз әйтәдер иде. Ул да булса, Кытай башласа, кызлар да калмый. Башка сүз юк. Аны аңлата алмый ул, белми ул. Шушы сүзе истә калган. Ул подписендә гарәпчә Иклимә дип кенә куя, укый яза белмидер. Җиде бала үстергән. Ире сугышка китеп, иң зурысы 10 яшьтә булган, 5 бала белән калган, алар икенче. Димәк, шушындый һәм шушы сугышларның берсендә хуннарның хуннар кырылып бетә кытайлар тарафыннан һәм Шаньюй кытайларның башлыгы шулай дип йөртелә, Шаньюй яки кайберләр Япхо дип әйтәләр. 10 яшьлек улы исән кала. Дошманнар аның аягын-кулын чабып, күзләрен чыгарып, сазлыкка ташлыйлар. Сазлык дигән сүз бу очракта Азов диңгезе, иң сай диңгез. Ә Арал диңгезе, гафу итегез. Ташлыйлар. Шуннан соң бер паһлуан ана бүре аны шушы сазлыктан коткара һәм таулар белән Алтай тауларына яшеренә бу вакытта инде. Анда бергә яши башлыйлар. Тылсым белән бу бүре аны аяклы, куллы итә һәм бер 20 яшькә җиткәч, аларның никахы була. Шушы мифик бүре һәм шушы Шаньюйның улы булган һәм җегет булып җитешкән. Аларның 10 балалары туа, 10 ир баласы. Шуларның иң зурысын Ашина дип атыйлар. Ашина кытайчадан тәрҗемә иткәндә великолепный волк дигәнне аңлата. Превосходный волк дигәнне аңлата. Димәк, борынгы төркиләрнең династиясендә Ашина килеп керә. Бүре тотем. Бүре шушы нигә табыну. Һәм шушыдан соң инде, димәк, аларның хуннарны дәвам иттереп, аларның ниләрен дәвам иттереп, дәүләтләрен төзиләр, аларга ошатып. Һәм шулай Кытайга каршы торалар. Һәм 25 ел эчендә инде алар шушы Алтай якларыннан Кара диңгез буйларына хәтле килеп җиттеләр Ислами каган җитәкчелегендә. Һәм чәчәк Урта Азиядәге, хәзер Үзәк Азия дибез инде без аны, Ташкентның якларын, андагы чәчәк атып утырган дәүләтләрне яулап алдылар. Согдиана, Бактрия һәм башка дәүләтләр. Һәм үзләренең властьларын оештыралар. Моның буенча безнең менә Казанның үзәгендә бер һәйкәл тора бит, бюст тора. Лев Николаевич Гумилевка. Аның китапларында бик әйбәт итеп язылган һәм һәрвакыт ул безнең төрки тарихны һәм дә татарлар тарихын татарларга бик күп ни каршы булган вакытта ул яклап чыгып матур сүзләр яза. Менә төрки каганлыгы. Төрки каганлыгының идеологиясен, динен, культурасын сөйли башласам, ул гаҗәп кызык. Гаҗәп сабаклы, безгә сабак бирә торган культура, безгә сабак бирә торган тарих. Кайберләренә генә туктап. Ул идеология. Идеология, дин, ышану бөтенесе бергә нык бәйләнгән. Аларны монысы идеология, монысы культура, монысы дин дип аерып булмый. Кеше туганнан башлап шушы рухи йомгак белән, сүтә алмаслык йомгак белән яши. Билгеле, моның үзәгендә аларның уйлавы буенча дөнья башта хаостан тора, уттан, газдан, тузаннан һәм бер заманны инде шушы тузан инде әйләнә-әйләнә Җир шары барлыкка килә. Башта Җир белән күк бергә тоташкан була, хаос. Өсерә зәңгәр кök кылындыкта, асыра ягыз ер кылындыкта, әкин ара кеше угылай кызланмыш. Борынгы төркичә инде дөп-дөрес әйтә, әйтәм дип магнитофонда язып калынмаган бит ул инде. Орфоэпиясен белмим. Менә шушындый күренеш әйтелә. Җир җирдән күк аерыла. Уртада кеше. Илаһи кеше басып тора. Әле башта кешене илаһилаштыралар. Шуңа ошаган сез укыган кешеләр бит инде нинди күренешне беләсез сез? Нинди мифа, нинди мифологик геройны беләсез сез? Дөнья күләм атаклы. Билгеле Атлант. Атлант күкне тотып тора. Күк җиргә төшмәсен һәм кешеләрне үтермәсен өчен. Бу борынгы грек дигән. Күрәсезләр, монда бер якта көнчыгышта төркиләр, икенче якта борынгы греклар. Ә фактта шул ук идея. Борынгы грек белән һәм безнең борынгы төркиләрнең, аннан соң болгарларның шушындый ошаш сюжетлары шактый күп. Ләкин алар өйрәнелмәгән. Әйдәгез, берегез алыныгыз әле, шуны өйрәнегез әле. Гаҗәп кызык. Борынгы грек мифлары, легендалары һәм безнең төрки баба татар миләре. Гамәлҗан абыйның юкка гына киң итеп сөйләве түгел, менә мин аның китабын алып килдем. Мин бик яратам бу китапны, дин, миф һәм сәнгать турында. Чыннан да өйрәнелгән шундый кызыклы әйберләр һәм мин сезгә бер яңалык әйтәсем килә, бәлки кемнәрдер өчен яңалык та булмас инде. Безнең 2023 ел дастан елы буларак билгеләп үтеләчәк татар дөньясында. Әйе, моны инде безгә тәкъдим иттеләр. Кичә Милли Шурада Дамир Исхаков тәкъдим итте. Әйе, чөнки дастаннар, мифлар, риваятьләр алар безнең бөтен шушы тарихи чынбарлык шуларда салынган. Һәм алар әйтүенчә инде безнең чыннан да әле ул өйрәнелмәгән әйберләр. Әлбәттә инде безнең китабый тарихыбыз бар, әмма күбесе алар дастаннарга, дастаннар шунда урнашкан. Әмма халык теленнән күчеп йөргән әйберләр безнең ул теге балалар аңында да юк, укучылар аңында да юк, ул ничектер югалып калды шикелле. Менә монда да бик кызыклы әйберләр бар. Бик зур рәхмәт сезгә, Гамилҗан абый. Фикерләрегез тагын. Безнең вакыт та әзрәк кенә Шулай да, сизәм. Сизелә башлады. Үзем бик мавыгып китәм шул. Безгә бик ошады, Гамилҗан абый. Сезнең тагын йомгаклап әйтер сүзләрегез бармы? Әле мин башладым гына, билгеле. Әйе. Бәлки сораулар бардыр? Әйе. Менә сораулар булса, бик әйбәт. Мин кыска-кыска гына иттереп җавап бирәм. Ярыймы, бер сорау бирсәм, менә сез иң башта әйткәнегез, Әдилә. Әдилә. Сез әйткәнегез бит, татарлар таралган халык дип. Ә менә ул безнең Ул бит инде тарихи яктан шулай килгән, без ул факт. Ләкин менә хәзерге дә безнең җәмгыятебезне искә алып, ул менә безнең көчле ягыбызмы, безнең шулай чәчелүебез дөнья буйлап, әллә инде ул безнең менә авырткан җиребезме, ничек уйлыйсыз? Мин авырткан җир дип һич тә уйламыйм. Чөнки әле бит Алтын Урда таралгач та, без һаман Казан ханлыгы турында сөйлибез. Ләкин, һичшиксез, үзенең тагын да зуррак мөмкинлекләре белән Себер ханлыгы. Кытай белән Идел буен тоташтыручы Себер ханлыгы. Һәм күчмә ниндер генә түгел, ә бик күп шәһәрләре булган Себер ханлыгы. Көньякка барасыңмы, теге көнчыгышның Һиндстанга бара торган, Иранга бара торган юлның бер капкасы Әстерхан. Хаҗи Тархан башкаласы. Алар бер-берсе белән шулхәтле. Яки икенче нәрсә Ногай. Бу дәүләтләр арасында иң зур дәүләт. Хәтта ул Кама буйларына хәтле килеп җиткән. Элек бит Пограничниклар ниләр куймаганнар бит инде. Кем көчле, шул керә бара, чигенә бара яки көчсезләнә башлагач. Менә шушындый Ногай Ордасы, безнең татар дәүләте. Яки искитмәле хәл, урысның үзәгендәге татар дәүләте. Мин руслардан, руслар монда булса бик оялыр идем. Рязанда Касыйм ханлыгы. Сөембикәгә быел шунда һәйкәл куйдык. Юкка гына түгел. Менә күрәсез, башка җир калмады да бугай бит инде русларга. Ә бар икән әле Воронеж, менә шул көн ниләр бар. Шуның өчен ничек таралмаса. Һәм икенче нәрсә, без начар өйрәнелгән менә шушы дәүләтләрнең үзара мөнәсәбәте. Без беләбез, Сөембикә Ногайдан, Нурсолтан Ногайдан, Сөембикә янында, Нурсолтан янында Сөембикә бер ни генә тарихта, кызчык кына шунда. Ә Нурсолтан өч дәүләтне учында тоткан рус ханлыгын, мин җүри әйтәм, почти шулай, яки Кырым ханлыгын һәм Казан ханлыгын учында тоткан. Нурсолтан килә диләр, нәрсә әйтер дип көткәннәр Мәскәүдә, яки Кырымда, яки Казанда. Менә күрәсез, бу ул хәзер генә менә шушындый гаҗәп дәрәҗәдә матур ковер, палас көя талаган сыман менә безнең хәлебез. Тишекләр бар, һәм ул тишек һаман зурая бара. Әле бит бергә булган. Шуның өчен бер генә юл кала, ул да булса шушы милләтебезнең тарихын, мәдәниятен һәр җирдә әйтеп. Ну, беренче, сез журналистлар яхшы беләсез бит инде, беренче татар газетасы Казанда чыкмаган бит. Һәм ул Мәскәүдә Нур газетасы бугай бит әле. Петербургта. Ә? Петербургта. Ә, Петербургта, әйе. Империянең башкаласында чыга. Ул юкка гына түгел бит. Һәм аннан соң бөтен Рәсәй империясе буенча 40-тан артык, нидән артык газета журнал. Ул хәтта рус телендә дә ул хәтле сандагы газет журнал юк ул вакытта. Менә күрәсез, татар дөньясы. Ә инде менә Казан ханлыгы чорындагы шушы дәүләтләр бер-берсенә ни, үз илем, мәсәлән, Себердән килә, юк, минем җирем бу. Нигә бара, яки Әстерханга бара, юк, бу минем җир. Анда чакыру яки рөхсәт алу вообще әйтелмәгән. Менә бу фикер менә соңгы китапта ныклап нителде, әйтелде. Чөнки бер һәм киңәшәләр, кем кемгә кияүгә чыгарга тиеш, кем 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 яки өйләнешү хакында киңәшәләр бергә. Чөнки бу югарыдагы хан кызы, хан улы бик җитди нәрсә. Кырым, Кырымнан чакырганмы инде анысы Казан ханлыгының трагедиясе. Чөнки варислар юк Мөхәммәд Әминнән соң. Мөхәммәд Әмин иң көчле. Мөхәммәд Әминнең Могҗизнамә дигән искитмәле тирән фәлсәфи әсәре басылып чыкты менә соңгы елларда. Могҗизнамә. Менә юк, аларга кереп китмим мин. Менә фикерем, ләкин бик урынлы сорау. Бик урынлы сорау. Менә ул хәлне тагын да ничегрәк якынайтырга, менә шул чәчелгән дип әйт. Ул сүз монда бармы чәчелгән? Аңлаттым инде анысы. Һәрберсенең татар дәүләтләре. Анысы инде сәяси мәсьәлә дә, безнең активлыктан да тора, безнең яшәештән дә тора. Чыннан да безнең руслашу Татарстанга караганда чит илләрдә инде бик көчле, тизрәк һәм күбрәк. Тагын сораулар. Тарих буенча. Сез бик игътибар белән тыңлап утырдыгыз. Телефон белән түгел. Миндә тагын бер сорау бар. Менә. Менә мәктәпләрдә бит инде Татарстан тарихын, мин үз мәктәбемнән чыгып әйтәм, юка гына китаплардан өйрәнелә, яшел китап ул шундый. Менә бу проблеманы аны күтәрделәрме, бу сәясәт белән бәйлеме? Белгечләр җитмиме? Менә мин Нигә шулай? Әйе. Безнең менә бик әйбәт вакытлар булды. Һәм Яшьләргә без кертеп калдырдык. Менә алар инде үсеп җиттеләр һәм шушы тарихны сеңдергәннәре, белгәннәре күпмедер дәрәҗәдә һәм шуның белән яшәгәннәре сизелеп тора. Һәм икенче яктан аннары соң китте тарихны кысу. Тарих бит ул шундый нәрсә. Мин сезгә әйттем инде, хакимият өчен ул куркыныч нәрсә. Чын тарих. Ләкин соңгы вакыттагы менә бу Донбасстагы, Украинадагы вакыйгалар белән яңадан шушы нәрсәне күтәрү турында сүз бара Россия җәмгыятендә. Тарихны өйрәнү, бернинди анда бер атнасына бер генә түгел, менә шундый урынлы тарихны да өйрәнү һәм Россия тарихын да өйрәнү. Чөнки тарихны бозу бара. Бөек Ватан сугышында без башлаганбыз икән, яки баш, ни, Украина шулай булган икән, тегеләй булган икән, Финляндиянең җир ит булган икән, башта да аларның нигә китерә, каршылыкка китерә. Шуның өчен тарихны яңадан секретный дигән нәрсәләрне сызып атып, яңадан архивлардан ныграк күтәреп чыгарырга кирәк. Һәм минем эчтә җылылык бар. Менә шушы вакыйгалардан соң яңадан барыбер Татарстан тарихымы, хәтта татар халык тарихымы, күп яктан ул үзебездән дә тора. Һәм мондагы урынлы ниләрдән дә ышанам, киләчәктә Якын киләчәктә ул хәл ителергә тиеш. Ул чөнки флаг күтәреп, гимннар җырлап кына патриотизм алай булмый. Ул формальныйга әйләнә. Хәзер мәктәпләрдә шулай. Укытырга кирәк. Рәсемнәрен, карталарын, ниләрен стенада тарихны өйрәтергә тиеш. Яңа сораулар булмаса, бармы сораулар? Инде безнең шундый курс булган иде, теге татар татар тарихының һуннардан башлап, безнең чорга кадәр һәрбер чоры буенча менә монда ялгыш ялгышмыйча әйтәм, эксперт утыра Гамирҗан абый. Һәрбер чорны алып өйрәнделәр болар. Алтын Урданы аерым, Идел Болгарстанны аерым. Һәр кеше үзенең җаваплылыгын алып, бер кат без тарихны барлап чыктык. Әлбәттә, тарихка дәресләр әз бирелә, әмма менә бер кат күзәтү булсын дип, Татарстан тарихы буенча Чөнки менә Әдил әйтте, Менә мәктәп сезнең дәресләре башкача ул. укытучы сыман кешеләр кирәк. Үзебездән дә тора дигән нәрсә. Ну, рөхсәт итмиләр, ләкин җай да. Менә бик зур рәхмәт. Сезнең кадәр булдырып булмый, Гамилҗан абый, сез безгә инде тарихны әйбәтләп укыттыгыз, озак итеп. Хәзер дәресләр алай түгел бит инде, безнең вузда система икенче төрлерәк инде. Бик зур рәхмәт сезгә, шундый безгә эчтәлекле сөйләгәнегез өчен, чөнки һәрбер чор өчен аерым лекцияләр Эшләргә була, әлбәттә. Әмма Гамирҗан абыйның лекцияләре шулай ук безнең YouTube форматында бар, карый аласыз. Китаплары бар, алып укыгыз. Чыннан да, ул тарих өчен, үзегезнең фикерләвегез өчен бик кирәкле әйбер. Менә бүгенге көндә, дөресен генә әйткәндә, безнең һәрберебездә тарих буенча сораулар бик күп. Ләкин без әле кайберләренә җавап таба алмыйбыз. Шуңа күрә алга таба тарихчылар да үзара бәхәсләшүләр бара торгандыр, өйрәнүләр дә бара. Гамилҗан абыйның да эшләре бик күп, ул вакыт табып килде безгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сорау тагын бер соңгы сорау. Гамилҗан абый, нинди фәнни яки әдәби эш өстендә эшлисез бүгенге көндә? Сез бит инде иҗат кешесе буларак тик тора алмыйсыз. Четерекле авыр. Минем Иң авыр югалту. Ике улым үлде. Ул диссертация язып калдырган иде. Менә яклый, менә яклый дип торадыр иде. Бераз исеме калсын әле аның да дип, аны китап итеп эшләргә тырыша. Гафу итегез.